Muhterem тамашачыларыбыз, кунакханага рәхмәт итегез. Студиябызда кунакта озак еллар Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә эшләгән нәфис сүз остасы, режиссер, блогер һәм кызыклы шәхес Розалия Закиева. Хәерле көн исәнсез. Хәерле көн. Менә кабат мин сезнең белән. Розалия ханым, сез бит әле Илдар абый санап китте инде. Безнең хезмәттәшебез дә икән. Сез бик озак еллар буе телевидение белән хезмәттәшлек иткәнсез. Менә шул елларны искә төшерик әле. Бик рәхәтләнеп, мин шуның өчен дә килгәнем бүген. Мәйтәм, шушы студияда күпме эшләгән әсәрләр, укыган әсәрләр турында әйтәсем килә. Эшләгән режиссерлар белән. Иң башта, иң беренче минем студияга кергәнем 3нче курста без укыйдык. Студентлар театр училищесында, шуны ел уңайыннан әйтим әле, театр училищесына 100 ел булды. Тарихи. Без менә шу студияда ул турыдан-туры булды. Без бер 15 студент, шулай түгәрәкләп безне утырттылар. Асия Пахайруллина безнең укытучыбыз, сәхнә теле укытучысы алып барды. Индус абый Сирматов, атаклы безнең журналист алып баручы. Безнең һәммәбезгә дә репликалар бирделәр. Асия Пасилә дә безгә. Шуннан соң без үзебезнең иҗатыбыз белән таныштырдык дип әйтим. Мин иң башта шушында беренче курсташым Мансур Ибраһимов гармунда уйный иде. Гармунда уйнап җибәреп, мин монда Илдар Юзеевның Сирень чәчәк поэмасын укыдым. Бу минем беренче чыгышым булды шушы студияда. Аннан соң инде туганлашып киттем мин бу студия белән. Аннан соң тагын бер әйтәсем килә, 90-нчы елмы, 91-нче ел булды микән. Нидә Тукай клубында чыгыш ясаганда Рафаэль абый Мостафин. Нәрсәдә телевидение турында сүз китте дә, и шунда Рафаэль абый миңа булай диде. Теге русчада сөйләшә иде ул. Сез онытмагыз, сез һәрвакыт телевидениегә барасыз, сәхнәдә, сез концертта сезне 100 кеше, 200 кеше тыңлый. Ә сез телевидениедә әдәбиятыбыз белән чыгыш ясаган, сезне миллионланган 4 миллион кеше тыңлый, карый диде. Шуңа күрә телевидение. Менә аның киңәше буенча мин шактый монда әлибәлиләр күп эшләдек. Фәридия, Хинлей Зөлкәрнә, Әхмәт Исхакның Алтын балыкны теге тәрҗемә иткән Пушкинның сөйләгәнен хәтерлим. Кич кертәләр иде текстны. Әлибәли иртән саат 10-да язмышында башлана иде. 4 сәгать монда эшлидек. Аннан соң Сөембикә кыйссасы язган иде Фәридия Хин. Озын зур шунда идәннәргә утырып, ансамбльләр белән, оркестрлар белән, музыкантлар белән Флюс Латифиның Казан турында риваятларын яздык әле монда эшләдек. Ул хыянәт романынан аның. Монда бик күп әсәрләр. Гаяз Исхакыйның Стазбикә әсәрен үзем теге ишеккә эләтергән пәрдәләр, бархат пәрдәләр, апкигән шиккән элеп, өстә режиссерскийда Галия Гыйсатуллина. Бер сүз дә әйтмәде, шәмдәрләр куйдым. Без Аделя Ибушева скрипачка белән шуны сөйләп чыктык. Аннан соң мине Галия Гыйсатуллина режиссер бик иртә киткән, ул исән түгел, кызганычка каршы алып барды мине Качалов театрында Мәхмүд Галәүнең Болганчык еллар романынан укыдым мин анда. 15 минут. Бер тукталмыйча гаҗәеп матур әсәр ул. Өзек аны мин сәхнәдә дә укыйдым, сәхнәдә концертларда, бер авылда укыйм, икенчесендә укымыйм. Ул авылдан бу авылга киләләр, нигә укымадыгыз теге мулла турында дип мине сорыйлар иде. Азан иде ул әсәр. Ул әйе бәхил хәзер әйтәм, башалар дип атала ул өзек. Мин аны сәхнәдә Лил дип атадым. Розалия ханым, тагын кайсы шәхесләрне искә алып китәрегез? Мин аннан соң искә алыр идем Нурания Батыршина, ул безнең исән-сау, без аның белән аралашабыз, телефоннан, WhatsApp-ларда катлап бер-беребезне. Нурания Батыршина белән шактый Әмирхан Еникейның матурлык хикәясен язган идек без. Аннары Илдар Юзеев, Мөхәммәд Мәгъдиев әсәрләре без яздык. Дәрдмәнд, трио, Мөнирә Хәбибуллина җитәкчелегендә трио бар иде. Аделя Ибушева скрипкада, Люция Николаева виолончель, әйе. Монда рояль бар иде. Ул рояль бик шәп рояль иде ул. Бик шәп рояль иде, студияда рояль бар иде. Аннан соң рояль белән мин монда укыганымны хәтерлим. Шулай Нурания Батыршина төшерде. Ул 96 елның феврале мин хәтерлим. Талгат Ахметов, педагог, профессор,
консерватория профессоры Рауль Файзуллин шигырьләрен ике телдә башкарды. Мин әйдәгез репетиция ясыйк димен. Тәлгат утырган рояльда лирические стихи. Давайте, какие музыка будет? Читайте. Розалия ханым, сез бит әле менә татар телендә генә түгел, русчада бик мөкәммәл сөйли дирегез. Моның нигезе кайда? Буада үскәнгә күрә шәһәр кызы булганмы? Буада мин бит рус мәктәбендә укыдым. Шуңа күрә миңа берникадәр авырда менә шул ук Мәхмүд Галәүнең романнарын аны миңа кулыма тоттырды. Зөлфәт абый, мә укады. Мин ул ике романны укыганнан соң минем бөтенләй башка. Без синең белән дә Илдар бик күп буш студияда тапшырулар эшләдек. Әйме Бакый Урманчының шигырьләре буенча Марина Цветаеваны, Пушкинның тәрҗемәләре, Зөлфәт абый, Мөдәррис абыйларның барысында. Монда бар иде Җомга көн кич белән дигән тапшыру. Ул да турыдан туры иде. Мин килә идем, беренче мин килгәндә, мин беренчесендә килгәндә Тусабы Комысников, Халит абый Комысников, монда бик күп кеше иде, Роберт Миннулин, минем беренче дә, и шунда Халит абый шундый тыныч итеп матур итте. Сәхнәгә чыгасың, 200 кеше, анда монда да чыгасың. Какая разница? Монда дип шундый тынычландыры. Мин беренче монда укыдым Газизә Сәмитова шигырьләрен бик матур. Шуннан җомгада шактый күп булды анда. Менә махсус яздыларында Фәрит Яхин, Ләисләр, ул заман шундый заман иде, махсус китерәләр иде, төнне килеп керәләр иде, текстлар күтәреп киләләр иде, шигырьләрен киләләр. Нәтиҗә ясап әйткәндә, Розалия ханым, чыннан да чын саф милли репертуарны менә туплагансыз, шуларны барлагансыз һәм халыкка җиткереп килгәнсез. Моның өчен зур рәхмәт. Һәм иҗатыгыз дәвамлы булсын. Алдагы елларда да шундый эшләр белән шөгыльләнеп торыйк әле. Уңышлар сезгә. Шул елларга кайтып, сезнең башкаруындагы менә шундый әсәрләрне тыңлыйсы килеп китте үзенең дә. Рәхмәт. Әйдәгез, сезнең белән саубуллашып бер әсәр тәкъдим итик. Фатиха Мирхан, чәчәкләр китерегез миңа. Сезгә уңышлар. Нәфис төсләр, хош исләр, табигатьнең шулардан гүзәл тезеп барлыкка китергән шигъриятен үз алдымда күрергә, хис итәргә телим мин. Китерегез миңа чәчәкләр, аларның береләре миңа яшьлегемнең алтын хыяллар белән үткән мазыйларын хәтерләтсеннәр. Энҗе чәчәкләр китерегез миңа, алар яшь кызның муаффәкыятьсез беренче гыйшыктан тамган күз яшьләре шикелле саф булсыннар, сөт тамчыларыдай тамып торсыннар. Яшьлегемнең алсу таңнарында мин аларны төшләремдә күрә идем. Беренче мәхәббәт миңа резидәләр хуш исемә төренеп килде. Сирпегез минем алдыма резидәләр хуш исем. Беренче мәхәббәт, ләззәтле пошыну, шигъри хәсрәт һәм хыялый бәхеттән гыйбарәт беренче сагышы миңа ясмин чәчәкләренең хуш исле дулкыннарында килгән иде. Китерегез миңа ясмин чәчәкләре, китерегез миңа резидәләр. Аларның гашыктан шашкан бәхетле серенадасы, миндә бер түземсезлек, бер теләк, бәхет, гыйшык теләге тудырсыннар. Сез беләсезме, музыка нәгъмәләре белән чәчәкләр хуш исләре арасында гаҗәеп бер тәнәсе бар бит. Китерегез миңа гөр чәчәкләр, мин аларны күз алдымда җәелгән киң кырларга
сибәрмен. Минем гөл чәчәкләр кырым бүтән дөньяга үстереп тора торган Гарлем шәһәренең гасырлар буенча килгән нәфәсәт шөһрәтен күләгәдә калдырыр. Минем гөл чәчәкләр кырымнан таралган хушис бүтән арган тауларга шагыйрәне ял бирер.